Вакиф Нуруллин. Аккан су юлын табар. 15-нче дәфтәр. Шаярма сеңлем минем белән дим. Мин алай бер бурып җибәрү белән генә кабынып китә торганнардан түгел. Бар сеңлем, кайт үз фатирыңа дим. Шуннан теге хәерсез нишләде дисез? Маңгайына төшеп торган дулкын кара чәчләрен башын селкеп кенә артка сирпеп җибәреп, горур гына итеп күзләремә карады да әйтә бу миңа. Ә мин бер каяда китмим, Булат абый. Шушында гына кунам мин бүген. Бер караватыгыз барыбер буш тора ич, ди. Ычкынланган күзләреннән күреп торам, бу моны һич кенә дә уйнап әйтми. Ә мин ул алай-булай куна калса, үземне гынахтан саклый алмаячагымны бик яхшы сизәм. Хәзер дә тегене куенга йомып алудан, антымнан язудан куркып кына тыелып торам инде. Шуңа күрә тизрәк чыгарып кутыласым килеп, әйтәм мин моңа. Ничек уялмыйсың син сеңлем? Атаң шикелле кешегә шундый тузга язмаган сүзләр сөйләп торырга. Бу бүлмәдә ни калган сиңа? Бар, юләрләнмә, үз фатирыңа кайт та, рәхәтләнеп ятып йокла, яки берәр үзеңә тиң яшерәк кеше тап дим. Әйтмәгез дә кайтмыйм да, ди теге шайтан. Ул карчыкның өе тыныч түгел, килгәннән бирле юннәп йокы күргәнем юк минем. Ичмаса, сезнең бүлмәдә бер туйганчы йоклап чыгасым килә, ди. Мин бит төнлә бик каты гырлыйм сеңлем. Кайчакларда ни эшләгәнемне үзем дә белештермәстән сикереп торып, бүлмәдәге кешеләрне кыйный торган гадәтем бар, дип тә карыйм аптырагач. Юк, һаман үзенекен сукалый теге пәри әвәләгән нәрсә. Мин сездән барыбер курыкмыйм, чөнки мин сезне яратам, Булат абый, ди бу, күзендә йоммыйча. Барыннан да гаҗәбрәге шул, моны ул чын күңеленнән әйтә шикелле. Чөнки ике бите әни салмасы шикелле тимгел булып кызарып чыккан. Димәк, үз сүзләреннән үзе дә уяла, кыенсына. Шундый чакта гына шулай тимгелләнеп кызара бит кыз баланың бите. Уш, нишләргә миңа хәзер? Тагын аз гына шулай дәвам итсә, минем хисләрнең дә тезгене кулдан ычкынып китүе бар ләбаса. Нинди яраты ул тагын, дим тегеңә, мөмкин кадәр җитди нык итеп. Каян килгән сүз тагын анысы, дим. Ул да көлүдән туктады хәзер. Ул да җитдиләнде. Әйтә бу миңа. Әгәр беләсегез килсә, беренче күргән көнне үк яраттым мин сезне, ди. Фәсхи картны да шул сезнең аркада, сезне яратканга кайтарып җибәрдем. Белдегезме, ди. Карыйм, алдашмый шикелле. Күзләре моңсу, йөзе ялчан җитди. Мин дә адәм баласы бит, агайыны. Минем дә күңел, минем дә җан дигән нәрсә бар. Түзмәдем. Янымда сыланып утырган җиреннән пычакка йымап алып, күзләренә карадым да сорадым. Син моны чынлап әйтәсеңме сеңлем? Акылың белән уйлап әйтәсеңме, дидем. Ул җавап бирмәде. Бик арыган, бик йокысы килгән шикелле итеп, озын кирпекле күзләрен йомды да, сүзсез генә минем иңемә башын салып, әнисенең имиен эзләгән бала сыман итеп, иреннәре белән минем иреннәремне эзли башлады. Юк, кагылмадым мин аңа. Әлеге шул күзләре йомык хәлендә үземнең караватка илтеп салдым да, урамга чыгып киттем. Мин озак кына йөреп кергәндә, ул изрәп йоклый иде инде. Мин аны уятып тормадым. Фәсхетдин агай караватына яттым. Иртән мин уянганда, ул инде бүлмәдә юк иде. Соңыннан аның бүлмәдән генә түгел, үзе яшәгән фатирдан да китеп барганлыгы һәм минем костюм кесәсеннән андый-мондый күзгә күренерлек әйбер очраса, кирәк булыр дип, юлга алып чыккан 300 сум акчаны да алып киткәнлеге мәгълүм булды. Менә шундый хәлләр. Ышансагыз ышаныгыз, ышанмасагыз юк. Ләкин мин берни дә арттырмадым монда. Ничек булган, шулай сөйләп бирдем дә, шуның белән эшемне бетте дип саныйм. Монысын да сүз җае чыкканнан, үзебезнең колхоз завхозы белән минем арада булган хәлне сөйләгәндә искә төшкәннән генә сөйләдем. Завхоз белән инде әйткәнемчә, шул бер тапкырдан ары бүтән күрешмәдек без. Алай иркенләп йөрергә вакыт та, мөмкинлек тә юк. Айсылу нидер сизенеп, мине бик нык контрольгә алган иде. Шуңа күрә завхоз апагыз үзе күрешергә бик теләсә дә, мин мәсьәләне кырт кисеп куйдым. Шуның белән исәп өзелгән иде безнең. Миңа ачу итеп,
шуннан ары шәйхи белән чуала башлаган иде теге хатын. Шәйхи белән минем арада булган хәлләрне белә иде ул. Аңа яхшы атлы булып күренергә тырышып, минем теге фуражга дип калдырган икмәк хакында шәйхигә тишкән бу. Ул хатын пенсиягә чыккач, моның шулай булганын миңа үзе килеп әйтте. Көнчелек аркасында телемне тыеп тора алмыйча, колхоз малларының никадәр ризыгын кистердем бит мин, ахмак. Шуларның каргышы төште ахрысы. Барбыр бәхетле була алмадым дип, күз яшьләре белән елап әйтте. Ләкин моннан аның үзенә дә, миңа да бернинди җиңеллек булмады. Эш узган иде инде. Шәйхигә шул гына кирәк тә иде ул чакта. Шул ук көнне районга мине әләкләргә чапкан бу. Икенче көнне үк контроль җибәреп, безнең бар булган ашлыкны һәм фуражны үлчәттеләр дә, артыгын алып шәйхигә бирделәр. Чөнки ул план артыннан куып, үзләренә фуражга 1 центнер әйбер дә калдырмаган иде. Әнә шулай итеп, ул елны тракторның хотын арттырырга тырышуым гел бушка китте. Үзебезнең колхозчылар алдында да, шәйхи алдында да мин ахмак булып калдым. Ул көннәрдә ниләр уйлауларымны, ничә йокысыз төннәр үткәргәнемне үзем генә беләм дә, Айсылу гына белә. Ярый әле ул бар юатырга. Артык ахырма әтисе, дөнья булгач, аның шикелле генә күңелсезлекләр булыр инде ул. Моннан авырракларын да кичергән кеше бит син. Ничек тә түз, дөрестлек бер кайчан да җирдә ятмый. Менә күрерсең, бер вакыт килеп чыгар. Шәйхинең дә ул кылганмышлары барыбер бер фаш ителер әле, диде ул. Ләкин барыбер кыен иде миңа. Эшләп тә хезмәт җилгә очканга йөрәк әрни. Хәтта бөтен дөньясына төкереп, председательлекне ташлап, тагын читкә чыгып китим микән әллә дип уйлаган минутларым да булгалады. Тик мин дә колхозны ташлап китсәм, бүтән дә китсә, кем калырсың кырда иген үстерергә? Кем көрәшер шәйхи шикелле шума бәндәләр белән дип кенә үземне бераз юата идем. Әнә шул көннәрдә мин үз-үземә шәйхине эш белән җиңеп чыкмыйча торып, председательлектән китмәскә сүз бирдем. Аннары әтинең васыятен дә үтисе бар бит әле. Колхозның хәлен, колхозчыларның тормышын яхшырту өчен иң элек иген уңышын күтәрергә кирәк икәнен сез дә, мин дә яхшы беләбез. Тик ничек итеп арттырырга аны? Вакытында чәчеп, вакытында югалтусыз җыеп алу әйбәт нәрсә билгеле. Әмма бу бит уңышны арттыру дигән сүз түгел. Табигать биргән уңышны җыйнап алу гына бу. Миңа җирнең уңыш бирүен арттырырга, әйтик, гадәттә 7-8 центнер арыш бирә торган җирдән 17-18 центнер уңыш алырга кирәк. Моңа ничек ирешергә икәнен үзем анык кына итеп күз алдыма китерә алмыйм. Чөнки минем, үзегез беләсез, агрономия өлкәсендә белемем дә, тәҗрибәм дә юк. Ансыз юньле эш эшләп булмаячак. Районга барып, берәр әйбәт кенә агроном табып бирегез әле дип сорап караган идем. Анда да эш пешмәде. Артык дан булмаса да, синең анда агрономың эшләп тора әле. Безнең бөтенләй агрономы булмаган хуҗалыклар бар. Җиткереп булмый бит, каян аласың аның яхшыларын дип кайтардылар. Безнең агроном нәрсә инде ул? Сугыштан соң 3 айлык курста укып кайткан, барлы-юклы 4 класс белемле, гап-гади бер колхозчы. Агроном булып үзе дә эшләмәс иде ул. Тик атка утырып йөрисе, кырдан кайтышлый, арба төбенә пишәндер, саламдыр салып кайтасы булганга кызыгып кына йөри. Әйтәм бит, безнең ул Исмәгыйль агайдан иген уңышын арттыруны көтү, аертылган сөттән май язарга азаплану белән бер булыр иде. Агроном мәсьәләсен тәк рәтләп хәл итә алмагач, бүтән җирләрдә кешеләр иген уңышын арттыру өчен ниләр эшлиләр икән, нинди яңа ысуллар кулланалар икән дип, алардан гыйбрәт алырга ниятләп, авыл хуҗалыгына караган журналлар, китаплар укырга тотындым. Башта үзебезнең район китапханәсендәгеләрне укып чыктым. Аннары китапханәчеләрнең киңәше белән Казанның Ленин исемендәге Республика фәнни китапханәсе белән элемтәгә кирип, китапларны шуннан сорап алдырып укый башладым. Укый торгач, шуны белдем. Иген уңышын арттыруның чаралары бик күп төрле икән. Ләкин ул китапларда язылганча эш итү өчен бездә тиешле шартлар да, мөмкинлекләр дә юк. Аннары тагын шунысы да өркүтә. Китапларда гектарыннан 50-шәр, 60-шар центнер уңыш алдык дип язсалар да, ул галимнәр бу уңышны гектарлап чәчкән игеннән алмаган. Үзләренең тәҗрибә участокларынан гына алганнар бит.
Әле шул кечкенә генә участокларына да безнең 10 гектар җиргә дә эләкми торган төрле ашламалар кертеп алганнар. Ул уңышны алар менә безнең шартларда һәм безнең җирләрдә алып карасыннар әле. Шулай да үз алдыма куйган максатыма ирештем. Анысы хакында сүз аз гына соңрак булыр. Хәзер Шәйхинең тагын мине ничек итеп төп башына утыртып калдыруын әйтеп китмичә мөмкин түгел. Ул мине фураж мәсьәләсендә ахмакка чыгарып калдыргач, мин киләчәктә акыллырак булырга, алдымны-артымны карабрак йөрергә һәм монысы минем өчен иң мөһиме иде. Игенчелектә генә түгел, терлекчелек өлкәсендә дә таңны узып китергә дип үз алдыма катгый бурыч куйган идем. Шуңа ирешү өчен бөтен тырышлыгымны салдым. Сөтне күбрәк бирсеннәр дип, ферма сыерларын тәүлек буена көтүдә йөрүне оештырдым. Иткә тапшырырга дигән малларны өстәмә ашатуны гамәлгә керттердем. Халык та минем булсын дип йөргәнне күреп аңлап тора. Миңа ышаналар. Ни кушсам, шуны эшлиләр. Кая кушсам, шунда баралар иде. Тырышу бушка китмәде. Итне дә, сөтне дә ул елны үткән еллардагыга караганда шактый артык тапшырдык дәүләткә. Иген уңышы да начар булмады, ләкин ул елны да Шәйхинең борынына чиертә алмадым. Киресенчә, ул минекенә чиертте. Җәй көне минем җан фарманга эшләп йөргәнне күреп, тырыш, бәлки орден алырсың дип көлеп йөрде дә, көз көне итен 120, сөт планын 118% итеп үтәде. Безнең трактор исә 100%-ны да бик авырлык белән генә җиңеп чыкты. Мин бик яхшы белеп торам. Намуслы хезмәт белән, гаделлек белән ирешмәде Шәйхи миңа. Ит йөкләмәсен бездән арттырып үтәү өчен буаз таналарын, менә дигән савым сыерларын итлеккә тапшырды. Сөт планын сөт биргән кешеләргә люцерна яки болыннан печәнлек вәгъдә итеп, колхозчылардан җыйган сөт хисабына арттырып үтәде. Әмма ничек итсә дә иткән, аның таңы безнең трактордан алга чыккан иде. Дөрес, Шәйхи урынында бүтән бер председатель булып, ул шулай эшләсә, хәзер аны күз буяуда гаепләп, бик каты пешекләрләр яисә бөтенләй үк эшеннән алып атарлар иде. Әмма Шәйхигә ул яктан җил яңгыр тидерүче булмады. Хәтта ит белән сөт планын арттырып үтәде дип, өлкә газетасында аның турында зур гына мәкаләдә бастырып чыгардылар әле. Шулай да түздем әле аның бу хикмәтләренә. Адәм баласы шулай яратылган инде ул. Иң читен хәлдә дә өметен үзми, үзенә аклану, юаныч табарга тырыша. Ул елны мин дә үземне үзем юаткан идем. Сыер дигән хайван дуңгыз түгел. Елына 2 тапкыр бозаулап, бер юлы 15 бозау китерә алмый. Бер генә бозау китерә. Анысы да дуңгыз баласы шикелле тиз үсми. Сыер булып җиткәнче кимендә 2 ел ярым көтәргә туры килә. Шулай булгач, киләсе елда Шәйхинең иткә тапшырырлык артык сыерлары да, таналары да булмаячак. Сөт планында колхозчылардан сөт җыеп үтәүгә һаман сайын юл куймаслар. Менә шул чакта карарбыз, ни эшләр икән ул Шәйхи дип уйлаган идем. Әмма Шәйхи алдагы елны тагын миннән акыллырак булып чыкты. Инде игеннәрне җыяр вакыт җитеп килә иде. Зур булмаса да, тәҗрибәм бар, белеп торам. Безнең кырларның уңышы Шәйхинигенә караганда әйбәтрәк. Башаклары да эрерәк, сабаклары да куйрак. Аннары безнекеләр бик чиста. Бер бөртек чүбүләне күрмәссең. Борчагыбыз аеруча шәп. Кузак сайын 8-ләр дә 10-ар бөртек. Сабагының метр ярымга җиткән урыннар бар. Читтән караганда яшел диңгез шикелле булып җәйрәп ята. Дәүләткә сөт тапшыру буенча да безнең трактор таңнан алда бара. Бер сүз белән генә әйткәндә, Шәйхине җиңеп чыгарга мөмкин икәнлеге көн кебек ачык. Күктән таш ук яуып безнең кырларны харап итеп китмәсә, ул быел безне уздыра алачак түгел. Ниһаять аңа да җиңелү ачысын татырга туры киләчәк дип, гаделлек тантана итәчәгенә чын-чынлап ышанып тора идем. Тик уракка төшәргә әзерләнеп йөргән көннәрдә нигәдер тракторны таң белән кушып, бер колхоз итәргә булдылар. Дөрес, колхозларны ирләндерү яңалык түгел, киресенчә гадәти нәрсә иде. Ләкин безнең районда инде ул эш төгәлләнде дип сөйлиләр. Председательләргә бу хакта борчылмаска, тыныч кына эшли бирергә кушалар иде. Менә шундый чакта кинәт кенә безне берләштерергә кирәк табуларына мин аптырабрак калдым. Председательлектән төшеп калам дип түгел.
Ул эшкә минем бер кайчанда атлыгып торганым булмады. Шулай да эш пыша башлады минем бу хәлгә. Мин бит ул елны тракторны таңнан уздырып җибәреп, Шәйхине җиңеп чыгарга тиешле кеше идем. Шәйхи юләр түгел, эшнең шуңа барганын белә. Әлеге шул берләштерү мәсьәләсендә миннән котылу өчен ул уйлап чыгаргандыр дип шикләнгән идем. Шигем урынлы булган икән, соңыннан ачыкланды. Чыннан да Шәйхи инициативасы белән башланган икән бу эш. Ләкин ул, мин уйлаганча, мине председательлектән төшерергә түгел, киресенчә, үзенең йөгендә минем җилкәгә салуны күздә тоткан икән. Башта Шәйхи белән мине районга чакыртып, колхозларны берләштерергә кирәк икәнлеген әйттеләр. Аннары миңа Әсин Вәлиев председатель булачаксың. Колхоз үзәге Ыргада калачак. Сиңа шунда үз авылыгызга кайтып эшләргә туры килер. Әзерләнә башла, диделәр. Шәрифуллин ни эшли? Ул укырга китә. Укырга мин дә китәр идем ул, Гали Даутович. Без сине җибәрмибез. Син монда колхозда кирәк. Ләкин минем белем 7 класс бит. Шәрифуллин булай да урта белемле. Без аны институтка җибәрәбез. Син базарда түгел, Вәлиев, сатулашма. Таң хуҗалыгын кабул итәргә әзерлән. Булмый, Гали Даутович, минем ул тикле зур хуҗалыкны алып барырга хәлемнән килмәячәк. Бу партия заданиесе, Вәлиев. Безнең секретарьнең тоткан җиреннән ычкындыра торган гадәте юк икәнен инде әйткән идем шикелле. Аннары аның Шәйхи мәсьәләсен инде катгый рәвештә хәл итеп куйганлыгы да бик яхшы сизелеп тора иде. Колхозларны берләштерү җыелышын алып барырга дип Гали Даутович үзе килде. Эшне бик кызу тотты. Берләштерелгән колхозның председателе итеп куярга минем кандидатура тәкъдим ителгәч, Ырганың Габдрахман атлы бер карты: "Сезгә ансатул, иптәш секретарь. Сезгә кем председатель булса да ярый. Сез куясыз да китеп барасыз. Шиләнергә безгә кала", дип каршы чыккан иде чыгуын. Мин аны күңелемнән хуплап, бу кеше сүзен башкалар да күтәреп алсын иде дип теләп тә караган идем. Чөнки үзебезнеке өстенә тагын 4000 гектар җире булган, райком ярдәме белән генә өчен-очка ялгап килә торган хуҗалыкның камытын да киергә бер дә алай атлыгып тормый идем. Ләкин Гали Даутович теге агайга ник авыз ачканына үкенерлек итеп җавап бирде. "Гел шулай инде ул, абзыкай", диде ул. "Кеше тавыгы каз булып, кеше хатыны кыз булып күренә. Куясыз да китәсез дисең син. Куясы да китәсе булса, мин монда килеп тә йөрмәс идем. Сез уйлаганча алай бик ансат кына түгел ул, безнең эш. Әгәр бик беләсегез килсә, колхоз эшенең барышы өчен, аның председателе ничек эшләве өчен, хәтта һәр колхозчының, шул җимләдән сезнең дә ничек эшләвегез, ничек тормыш итүегез өчен беренче чиратта мин, райком секретаре, җавап бирәм. Менә шулай, абзый кеше. Әгәр мин бүген иптәш Вәлиевне председатель итеп тәкъдим итәм икән, аның өчен дә иң элек җаваплылык минем өскә төшә. Мин аны тәкъдим итәм икән, димәк бу эшне алып бара алырына ышанам. Аңлашылдымы, абзый?" "Аңлашылуның аргы ягына чыкты", дип җавап бирделәр залдан Габдрахман карт өчен. Шулай итеп, мин моңарчы 2 кеше шактый авырлык белән алып барган йөкне бер үзем тарта башладым. Шәйхи авыл хуҗалыгы институтына укырга китте. Анда да кешеләрчә әйбәт кенә саубулашып түгел, әйдә эшли тор. Рәткә сала алсаң, укып чыккач сине алыштырырга, возможно, шушы үзебезнең колхозга да кайтырмын әле, дип көлеп китте. Күпме генә тырышсаң да, барыбер син ахмак булып калачаксың дигән сүзе иде булганың. Минем канатны сындырырга, күңелне төшерергә теләү иде. Мин аңа ачу итеп үҗәтләнеп эшли башладым. Югыйсә инде әйткәнемчә, башта бер дә алай ышынып тормый идем. Сәламәтлегем бар, кулым эш белә, тимерчелектә дә эшләргә мөмкин. Хисапчы булып та эшли алам. Нигә мин шул тикле зур җаваплылыкны үз өстемә алып, җан тынычлыгымны югалтып, көн-төн шиләнеп йөрергә тиеш әле, дип уйлый идем. Менә хәзер Шәйхи җенемне чыгаргач исә үлсәм үләм, ләкин шул явыз җанны үзеннән көлдерерлек итмим дип, үз-үземә сүз бирдем дә, җан фарман тырышып, эшкә ябыштым. 16-нчы дәфтәр. Хей, ул еллар. Бүгенге акылым ул чакта булган булса,
Аягымнан асып куябыз дип әйтсәләр дә, йөрәгем җитеп ул эшкә алынмас идем. Шундый зур колхозга җитәкче булып, 7 класс белем белән ничек алынмак кирәк. Ләкин мин моны хәзер шулай уйлыйм. Ул чакта мин әле яшь идем. Алай төрле яклап уйлый белми идем. Ләкин гайрәтле идем. Тәвәккәл идем. Кушылган колхозга исем бирү мәсьәләсе килеп баскач, ырганыкылар үз колхозлары исемен калдырырга кирәк, берәүнекеләр трактор дип атарга кирәк диделәр. Эш шулай бәхәскә киткәч, яңа исем бирергә кирәк. Бер якның да хәтере калмасын дип, Гали Даутович киңәше белән уңыш дип атадылар. Бу хәл минем җаваплылыкны тагын да арттыра иде. Ни өчен дисәң, уңыш исемен йөрткән колхозның уңышы түбән булырга тиеш түгел. Исемен аклар өчен ул гел алдынгылар рәтендә булырга тиеш иде. Аннары әлеге шул ике колхозны берләштергән җыелышта ырга халкы да «Караны председатель, маха бирәсе булма, бөтен ышаныч синдә» дип искәртеп куйды. Маха бирергә үземнең дә исәп юк. Тик ничек итеп бирмәскә ул маханы? Хикмәт менә шунда гына. Инде әйткәнемчә, безнең як җирләре алай дан җирләр түгел. Хәзерге фән теле белән әйткәндә, безнең җирләрнең табигый уңдырышлылыгы нибары 44 бал гына. Галимнәр бер балны 20 кило ашлыкка тиңлиләр. 44-не 20-га тапкырлап карый әле, 800-дә 80 килеп чыгамы. Димәк, безнең җирләрнең бөтен табигый мөмкинлекләре нибары 8 центнерда 80 килограмм гына уңыш бирә ала дигән сүз инде бу. Анысы да җирне бик әйбәтләп эшкәртеп, йылы әйбәт булганда гына әле. Шәйхинең җир дип, уңышны арттырым дип алай баш ватып азапланмаганын инде әйткән идем шикелле. Дөрес, балы безнеке шикелле 44 кенә булган җирләрдә дә кайбер колхозлар 15-шәр, хәтта 20-шәр центнер ашлык үстерә алуы турында газета-журналларда язгалыйлар. Ләкин алар анда җиргә без гомер күрмәгән ашламалар кертәләр икән шул. Безнең хәтта юнле агрономыбыз да юк. Авыл хуҗалыгы техникумында укып чыккан кеше булса да, ырганың үз агрономы күңел биреп булсын дип йөрүче ышанычлы бәндә түгел. Хатын-кыз белән аракы күрсә, күзе тына, дөньясы онытыла торган иләс-миләс бер буйдак иде. Колхозларны кушкач, шуңа күрә агроном итеп аны түгел, махсус белеме булмаса да, хәл кадәренчә миңа ярдәм итәргә тырыша торган үзебезнең Исмәгыйль агайны калдырырга туры килде. Ләкин арытаба булай яшәү мөмкин булмаячак, агроном мәсьәләсен ничек тә хәл итәргә кирәк иде. Урып җыю эшләре җиңеләеп, әзрәк кенә сулу алырга мөмкинлек булу белән Казанга авыл хуҗалыгы министрлыгына киттем. Ике зур мәсьәләне хәл итеп кайтырга иде исәп. Колхозның 3 автомашинасы бар. Шәйхидән калган мирас. Шул 3 машинаның тик берсе йөреп торган була. Анысы да бер көн йөрсә, 2 көн ремонтта ята. Икесе гилдә ватык. Төзәттерергә запчастлар юк. Машина мәсьәләсендә минем эшләр шул чиккә барып җиткән, авыл хуҗалыгы министрлыгында рәт чыгарып булмаслык булса, министрлар советы председателенең үзенә кирип карарга иде ният. Икенче мөһим мәсьәлә әлеге шул агроном мәсьәләсе. Башта ук әйтеп китәм, машина мәсьәләсен тәки хәл итә алмадым мин ул чакта. Министрлыкта без монда запчасть өләшеп утырмыйбыз, иптәш Вәлиев. Ул эш планлы рәвештә сельхозтехника линиясе аша эшләнә, дип, миңа әллә кайчан мәгълүм булган нәрсәләрне әйтеп, акыл өйрәтеп чыгарудан башка бер нидә ярдәм итә алмадылар. Министрлар советы председателе белән гел сөйләшеп үк булмады. Өйдә юк, Мәскәүгә киткән чагы иде. Шулай да агроном табып алып кайттым мин ул чагында. Ниндиен генә таптым әле. Аның белән ишрашу гел көтмәгәндә килеп чыкты безнең. Әлеге шул машиналарга запчастлар юллый алмаган ачудан ишекләрен шакып та тормыйча, министрлыкның кадрлар бүлегенә барып кирсәм, кадрлар бүлеге башлыгы бер кеше белән сөйләшеп утыра икән. Шулай да ул мине кире бурып чыгармады. Здравствуйте диюемә каршы баш кагып кына җавап бирде дә, кулы белән ишарәләп утырып көтеп торырга кушты. Үзе теге кеше белән кызып-кызып гәпләшүен белде.
Иң элек мин аларның сүзенә түгел, бәлки мөдир белән тарткалашучы кешегә игътибар иттем. Чөнки ул шундый бәләкәй, утырган урындыгының аркасыннан башы чак кына күренеп тора. Тавышы шундый калын, мичкәдән чыккандай яңгырап чыга иде. Шалкан шикелле түгәрәк, сипкелле битле, аксыл сары чәчле, төсе нинди икәнен һич тә күреп булмаслык бәләкәй кысык күзле, 20-25ләр тирәсендәге ул егетне мин Мари яки Мукшы егете булса кирәк дип уйлаган идем. Юк икән. Үзебезнең татар малае булып чыкты ул. Әнә шул карап торырга бер дә алай искитмәле булмаган кеше министрлыкның бүлек мөдире белән якага-яка килеп тарткалашып утыра бит, мин сиңа әйтим. Мөдире дә бик каты сөйләшә. Миңа председатель ошамый, миңа тегесе ошамый дип, синең шикелле һәр яшь белгеч эшен ташлап китеп бара башласа, кая китә ул аннары ди. Ошыймы, ошамыймы сиңа председатель, билгеләү комиссиясе тарафыннан җибәрелгән урыныңда син барыбер 2 елыңны эшләргә тиешсең. Тегесе гел үзенекен тукый. Мине колхозга комиссия җибәрмәде. Мин анда фәкать үз теләгем белән киткән кеше ди. Мин әле дә колхоздан кайшарга җыенмыйм. Мин сездән икенче бер колхозга җибәрүегезне генә үтенәм, ди. Байтак тарткалашты булар. Берсе дә үз сүзен бирергә теләми. Менә шунда тыңлап утыра торгач, ышатып куйдым мин теге калын тавышлы бәләкәй егетне. Үз сүзен үздереп, батыр итеп сөйләшүе ошады. Шуннан соң түзмәдем, гафу үтенеп, тегеләрнең сүзен бүлдем дә мөдиргә әйттем. Сезнең янга мин нәкъ менә шул агроном мәсьәләсендә кергән идем. Күрәм, бу иптәш агроном икән. Әгәр сездән рөхсәт булса, мин аның белән үзем сөйләшеп карар идем. Күрәсең, мөдир бу үҗәт егеттән тәмам туйган иде булса кирәк, миннән хәтта син кайсы районнан, кем син дип тә сорашып тормады. Бар, зинһар алып кит, хәзер үк алып кит дип, кулын гына селекте. Егет тә карышмады. Шундук миңа ияреп, коридорга чыкты. Как-раз төшке аш вакыты да җитеп килә иде. Әйдәле Никәш, шунда иркенләп сөйләшербез дип, мин аны Ленин урамындагы студентлар ашханәсенә алып киттем. Ашханәгә барышлый ук бөтен автобиографиясын сөйләп бирде ул миңа. Исеме Фәгыйд, фамилиясе Фатхуллин икән. Балык бистәсе районының Әшнәк авылында туып үскән, әтисе сугышта вафат булып калган, әнисе исән колхозда эшли. Яше 26да. 3нче ел Казан авыл хуҗалыгы институтын тәмамлаганнан соң институтта аспирантурада калдырганнар. Анда 4 ай укыгач, авыл җирендә эшләп, тәҗрибәләр алып бармыйча торып, нинди авыл хуҗалыгы галиме булырга мөмкин диде бу, укуын ташлап, Арча районының бер колхозына агроном булып китә. Әмма анда эшли башлагач, колхоз председателе белән борчагы пешми моның. Председатель моның белән бөтенләй исәпләшми. Йомышчы малай шикелле итеп, агроном эшенә һич нинди катнашы булмаган җыен вак-төяк артыннан йөгертә. Егетнең җирне, үсемлекләрне яхшылабрак өйрәнәсе, чәчүлек ырлыкларны тиешле кондициягә җиткерү артыннан йөрисе. Кыскасы, үзенең төп эше белән шөгыльләнәсе килә. Институтта башланган фәнни эшен дәвам иттереп, колхоз кырында тәҗрибәләр алып барырга да ниятли. Тик председатель бу турыда ишетергә дә теләми. Шулай да елдан артык түзә Фәгыйд. Председатель белән ничек тә аңлашырга, уртак тел табарга өметләнә. Ләкин теләгенә ирешә алмый. Узган атнада тагын бер тапкыр хуҗа белән каты гына сүзгә килешә дә, бөтенләй өметен үзеп, колхоздан гел китеп үк бара. Әнә шул кыюлыгы берәүләр җан фәрман тырышып та керә алмаган аспирантураны ташлап, үз теләге белән авылга китеп баруы. Анда күңелсез хәлләргә юлыкканнан соң да күңелен төшермичә, һаман үз максатына ирешергә омтылуы ошады миңа ул егетнең. Ни булса шул, тәвәккәлләргә кирәк. Һәр хәлдә безнең Исмәгыйль агай шикелле генә булмас. Люцерна орлыгы белән Аллабута орлыгын гына аера белә торгандыр әле дигән нәтиҗәгә килдем мин. Булай уйлавымның хикмәте бар. Бер елны трактор әле үзенә аерым, таң үзенә аерым колхоз булган чакта 30 гектар чамасы җиргә чәчәргә люцерна орлыгы җитми калды безнең. Беләм, Шәйхидә люцерна орлыгы бар. Үзем сорап барудан мәгънә юк. Миңа бирмәячәк. Шукынса шукына, ләкин бирми. Безнең агроном Исмәгыйль агай аларга чыбыгычы тиешле кеше.
Хәтта кунакка да йөрешкәлиләр. Шуңа Исмәгыйль агайны җибәрергә булдым. Бәясеннән тормабыз, арыш сораса арыш, бодай сораса бодай, акчалата сораса акчалата түләрбез хакын, дип сөйләшергә әйтеп җибәрдем. Килешкәннәр булар. Акчага килешкәннәр. Тик банк аша күчертеп бирергә түгел, кулдан кулга бирергә сөйләшкәннәр. Андый чакта вакланып торып булмый. Акчага булгач, акчага. Кулдан кулга икән, кулдан кулга. Икенче көнне үк алып кайтты Исмәгыйль агай 30 гектарлык орлык. Шул ук көнне чәчтереп тә куйды ул аны. Тишелеп чыгуын көтә башладык. Анысы да озак көттермәде. Шундый куе булып, шундый тигез булып, бөркелеп тишелеп чыкты. Просто исләр китәрлек инде. Ләкин ул Люцерны түгел, алабута иде шул. Шәйхи хәерсез миңа үч итеп, тавыкларына ашата торган чүпле будайын суыртып, Люцерны орлыгы урынына алабута орлыгы биреп җибәргән. Безнең Исмәгыйль агай шуны айыра алмаган иде. Менә шуңа күрә дә укыган кеше булыр, алабута орлыгын гына таный торгандыр әле дип уйладым да әйттем Фәридкә. Мин сине агроном итеп алырга каршы түгел. Тик син 2 шарт куймакчы идең. Нинди шартлар икән ул? Берсе хезмәт хакын акчалата түләү мәсьәләседер инде, шулаймы? Дидем. Ни өчен дигәндә, ул елларда председательләргә һәм агрономнарга акчалата түләү гамәлгә кереп килә. Бу егет тә шуны сорар дип көткән идем. Юк, мин уйлаганча булып чыкмады. Мине, диде ул, ничек түләү мәсьәләсе артык кызыксындырмый. Әлбәттә, акчалата түли алсагыз бик әйбәт булачак. Түли алмыйсыз икән, хезмәт көненә дә эшләргә риза мин. Хәзер шартларым менә булай. Беренчедән, агроном вазифасын үтәүне тулысынча тик минем үземә тапшырасыз. Ул өлкәдә эшнең торышы өчен мин үзем җавап бирергә тиеш. Икенчедән, миңа фәнни практик эш алып барырга мөмкинлек бирәсез. Моның өчен минем шәхси карамакка 1 гектар җир кирәк булачак. Курыкмагыз. Ул җирдән алынган уңышны мин тулысынча колхозга тапшырып барачакмын. Ул уңыш колхозның уртача уңышыннан ким булмас. Менә шуларга риза булсагыз, мин сезнең колхозга бүген үк барып эшли башлыйм. Нигә риза булмаска ди? Булайда агроном вазифасына керә торган нәрсәләрне генә сорый иде ләбаса бу егет. Тоттым да үзем белән ияртеп авылга алып кайттым мин аны. Иртәгесен иртүк эшкә кереште бу. Әйтергә кирәк, шактый зур тәвәккәллек белән һәм шактый сәер итеп кереште. Нидән башлаганын үз җае белән аңлатырмын. Башта автомашиналарыбызны ничек итеп сафка бастыру хакында әйтеп китәсем килә. Әйе, ватык машиналарыбызны ничек итеп булса да сафка бастырырга кирәк иде безгә. Шул хакта киңәш табыш итеп карар өчен бер көнне идарә членнарын җыеп, идарә утырышы үткәрдек. Идарә членнары бөтенесе дә машиналарны язга тикле ничек тә ремонтлап куярга кирәк дигән фикерне куәтләде. Тик ничек итеп төзәтергә соң аларны? Колхоз кассасында анлык акча юк. Уйлаша, сөйләшә торгач, колхозның 4 карт сыерын суеп сатарга дигән тәкъдим керттеләр. Ревком председателе Сәлимҗан агай тәкъдиме иде бу. Сатуын сатасы да бит Сәлимҗан агай, мин әйтәм. Ләкин мөгезле эретерлекләрнең бер генә башында киметмәскә дигән катгый күрсәтмә бар ләбаса. Анысын ничек тә җайларбыз, Булат улан, дитеге. Тамакларына бәрәңге тыгылып дипме, Люцерны ашап күбенүдән дипме, тагын шундый берәр төрле сәбәп табыпмы, кисәк кенә суеп калырга туры килде дип, шул хакта үзем белешмә алып кайтырмын мин сиңа. Ветпункт мөдире Федор Иванович шәт кире бурып җибәрмәс. Кулга килә торган адәм, үзебезнең керәшен ул ди. Түлке ул майлаганны ярата. Берәр яртылык акча кирәк булыр ди. Ярый, мин әйтәм, эшең барып чыгардай булса, анысыннан гына калмас. Сыерларның итен Казанга алып барып йөрисе дә булмады. Колхоз исеменнән ярамый, чөнки акчасын кулга бирмиләр. Берсен район больницасына, өчесен райпотребсоюзга илтеп тапшырдык та, вәссәлам. Акчалы булуын булдык. Инде машиналарга кирәкле әйберләрне каян табарга? Бу юлы да әлеге дә баягы шул ревком председателе Сәлимҗан агай акыл бирде. Машиналар ясап чыгара торган җирдә Гурки тирәләренә барып кайтырга кирәк, диде ул. Минем кияү тора анда. Әле узган кыш кына янына барып кунак булып кайткан идем. Шунда бер көнне сөйләшеп утырганда,
Казанның Талчук базары хакында сүз чыкты да, әйтә миңа кияү. Хатакай ди. Сезнең ул Талчук базарыгызда шүпрәк шапрактан башка рәтле нәрсә юк бит анда. Биткән икән ул синең Казан Талчугы ди. Вәт безнең Гуркиның Талчук дик Талчук ичмаса. Анда машина шасларының жаның теләгәнен табырга була. Хәтта шуннан шаслап, сатып алып кайтып, үзләренә яңа машина җыйган кешеләр дә бар бездә ди. Акчам гына юк. Бер тәк акчам булса, мин дә үземә машина кырыштырыр идем, ди. Үзе шофер кеше ул. Шуңа бик кызыга машина дигән нәрсәгә. Ул сиңа җиңел машина турында әйткәндер, Салихҗан абый. Безнең бит йөк машиналарына кирәк, дим тегеңә. Ашыкма, ди бу. Раз мин әйтәм икән, имеш-мимеш белән генә эш йөртмим инде. Наруш сорадым кияүдән. Анда соң грузовой машиналарга да кирәк яраклар табарга буламы, әллә легкий машина шаслары гына саталармы дип, конкрет итеп айырып сорадым, инем. Кияү дә конкрет итеп әйтте. Бөтенесе дә бар, грузовойларга шас табу ансатрак та әле диде. Бик конкрет исемдә ап-айык чагында әле шишәдән рюмкаларга салагына башлаган чагында әйтте ул моны. Нәфсәки случай дип, мин аңа даже колхоз машиналарына берәр төрле час кирәк була калса, шушы Гуркигә генә килергә була икән алайса дип әйттем әле. Пожалуйста, атакай, пожалуйста, прямо үземә килергә можеш, любыйын табып бирәм дип калды кияү. Сәлимҗан агайны мин яхшы беләм. Алдаша торган кеше түгел, ышанырга була иде аңа. Алайса, булай әйтәбез, Сәлимҗан абый. Бар, өеңә кайтып җыенда, иртәгә үк Горькийга чыгып китәрсең. Мин баруын үзем барып тормам дийтеге. Сәламәтлегем дә шамалы. Аннары минем анда барудан юл расходыннан башка ни файда? Шофер түгел ич мин. Ни кирәгендә, ничек аласын да, алгач ничек апкайтасын да белмим. Син лучше завхозың белән бер шоферыңны җибәр. Мин кияүнең адресен биреп җибәрермен. Минем кияү бик ипле мишәр ул. Мин әйтте дип әйтсәләр, кирәк әйберне җир астыннан табып бирер. Ә минем анда барып йөрү кирәк түгел улан. Баручылар артыннан күчтәнә итеп, ярты туш сарык итеп биреп җибәрермен. Кияү дә, кыз да үзем килгәннән дә артыграк сөенерләр, ди. 17-нче дәфтәр. Сәлимҗан агай барысын да бик белеп сөйләгән икән. Горькийдан алып кайткан запчастлар белән төзәтелеп, январь башларыннан ук сафка баскан иде безнең машиналар. Ул елларда кышын авыл юлларында машина белән йөрү гамәлдә түгел. Чөнки колхозның үз бульдозеры юк. Юлдагы карны чистартып тормый идек. Машина тикле машинаны кыш буе тик яткырыуы да кызганыч. Шуңа күрә Казанга баргач, бер завод директор белән сөйләшеп, язга тикле машиналарны шунда эшләтеп торырга килешү төзеп кайттым. Безнең машиналар анда 4 айга якын эшләде. Шоферлары да хайран гына акча төшереп кайтты. Колхозга да машиналар эше өчен завод шактый гына акча күчергән иде. Ул акчага теге 4 сыер урынына 5 яшь сыер сатып алдык. Хәзер инде Фәгыйть турындагы бая бүленеп калган сүзне дәвам итәргә дә була. Шәп кеше булып чыкты ул егет. Һич тә курыкмыйча әйтәм, бүтән барлык агрономнар да аның шикелле җирне яратып эшләсә, безнең илдә ел сайын җыелып алына торган иген уңышы аз куйганда да 20%-ка артыграк булыр иде. Инде 20 ел тоташтан эшли ул бездә. Һәр ел безнең уңыш игенне күрше колхозларга караганда гектарыннан 5-6 центнер артыграк алып килә. Нигә булай бу? Бөтен хикмәт җиргә мөнәсәбәттә. Җирне газиз анабыз шикелле итеп хөрмәт итүдә. Җирнең холкын, хаҗәтләрен аңлый белүдә. Күпме тырышсалар да, мәңгелек двигатель уйлап таба алганнары юк әле галимнәрнең. Таба алмаячаклар да. Чөнки двигатель хәрәкәткә килсен, эшләсен өчен аңа ягулык, ягъни ризык кирәк. Аны ремонтлап торырга кирәк. Җирдә шулай. Югары уңыш алыйм дисәң, аңа ягулык биреп тор. Аны ремонтлап тор. Шунсыз ул искерә, ябыга, хәлсезләнә. Шунсыз аны тирән итеп сөрү дә, күп еллык үләннәр чәчү дә коткара алмый.
Без аны коткарып калырга гына түгел, без аны яңартырга, яхшыртырга тиеш идек. Безгә килеп эшли башлау белән Фәгыйть миңа менә шушы фикерләрне кат-кат тукырга тотынды. Җирне яңартырга кирәк икәнен мин үзем дә беләм, мин әйтәм. Син миңа шунысын әйт, ничек итеп гамәлгә ашырабыз соң моны? Ничек итепме ди бу? Бер дә алай исе китмичә генә. Кырга тирис чыгарудан башлыйбыз без аны, Булат абый ди. Бик ышынып сөйләгәч, мин аннан зуррак, минем өчен яңарак тәкъдим көткән идем. Соң бит мин әйтәм, кырга тирис чыгару ата-бабадан калган, гомер-гомердән килә торган нәрсә ич ул инекәш. Анысы шулай ди бу. Тик без аны бүтәнчәрәк итеп чыгарачакбыз. Гадәттәгечә, кайда туры килсә шунда, күпме туры килсә шунда түгел, бәлки билгеле бер җиргә, билгеле бер күләмдә чыгарачакбыз без аны. Мәсәлән, быел 200 гектар җирне шулай ашлап карарга исәп. Нишлисең? Тыңламыйча булмый иде. Чөнки аның эшенә каршы килмәскә, үзем риза булып алып кайттым. Көзге кыр эшләре тәмамлану белән, җилкенеп, тирис чыгарырга тотындык, шулай итеп. Тирискә кытлык юк иде. Ырга фермасында сугыш елларында тирисне кырга ташып тормаганнар. Ферма янындагы елгага гына түгеп барганнар. Бер өйрәнелгән гадәт буенча, сугыштан соң да шулай дәвам иткән бу. Шәйхи председатель булып эшләгән елларда мәсьәләне тагын да ансатлаштырган. Тирисне түгеп тә мәшәкатьләнмәгәннәр. Кыш буе фермада гына җыя килгәннәр дә, язга чыккач, район юл эшләре бүлегеннән бульдозер чакырттырып, шуның белән генә эшертеп чыгарганнар елгага. Бер фермада гына түгел, атлар абзарында да шундый ук хәл иде. Эшкә ярардай тракторларны, машиналарны, бар булган атларны, бөтен халыкны кушып, башта әлеге шул елгадагы тирисне кырга ташыттырдык. Аннары ике авылның да фермаларын, ат абзарларын чистарттык. Шуннан соң Фәгыйть күрше Карнаук совхозы директоры белән сөйләшеп кайтты да, шул совхозның хан заманыннан бирле җыелып килгән тирисен үз кырыбызга ташырга тотындык. Теге совхоз директоры сөенеп бетә алмады безнең бу эшкә. Минем тирис артыннан йөрергә вакыт та юк, эшчеләрем дә җитми иде. Рәхмәт иптәшләр, безгә бик зур ярдәм иттегез дип, кат-кат рәхмәтләр укыды. Тирис түгүдә эшләгән колхозчыларга совхоз исәбеннән хезмәт хакы да түләде хәтта. Акчалата түләде. Әле дә хәтеремдә, тирис түгүдә эшләгән кешеләргә көненә 10 сумда 37 тиен иске акча белән әлбәттә акча төшкән иде. Безнең колхозчылар куанып бетә алмады шуңа. Чөнки ул чакларда әле колхозда акчалата түләү юк. Кайдадыр башка өлкәләрдәге алдынгы колхозларда акчалата түләү кертелә башлау хакында гәҗитләрдән укып, радиолардан тыңлап кына беләбез. Колхозчыларына аена 300-400 сум эш хакы түләп бара торган колхозлар турында укыганда шаклар катып, телләр шартлатып куя торган идек. Шулай булуы гаҗәп тә түгел. Сугыш еллары белән сугыштан соңгы елларны чагыштырганда, чыннан да бик зур яңалык, бик нык алга китеш иде бу. Хәзер уйлый китсәң, гел дә шаклар катмалы инде ул колхоз тормышындагы үзгәрешләр. Үзебезнең уңышны гына алыйк. Узган ел мәсәлән, безнең колхоз буенча уртача хезмәт хакы 93 сумда 72 тиен чыкты. Быел 100дән артыграк булыр дип торам. Почти инженер хезмәт хакы бит бу. Әмма шулай булса да халык эш дип алай атлыгып тора димәс идем. Дөрес, колхозда эшләргә кеше җитми дип зарлана алмыйм. Бездә ул яктан әлегә кытлык юк. Бит кайбер колхозларда хәзер үк инде бу мәсьәлә бик җитди тора. Тракторчылары җитмәгәнлектән язгы чәчү өстендә 3 тракторы эшсез торган колхозлар булды районда. Газета, журналлардан күренә, бер бездә генә түгел, бу проблема ил күләмендә шулайга әверелеп бара икән хәзер. Нилектән булай бу? Үсеп канатлану белән нигә авыл яшьләре шәһәргә өчеп китү ягын карый? Ничек итеп аларны туган җирләрендә, авылда калдырырга? Бу сорауларның берсенә дә әлегә анык кына итеп җавап биргән кеше юк. Моннан 10-15 еллар элек мәсьәләне бик тиз генә хәл итмәкче булганнар иде. Авыл яшьләре авылда калсын өчен, аларның культура көнкүреш шартларын яхшыртырга, клублар, культура йортлары салдырырга, стадионнар төзергә, китапханәләр булдырырга, үзешчән сәнгать коллективлары тупларга кирәк диделәр. Әнә шулар булмаганга яшьләр китә авылдан. Шулар тарта аларны шәһәргә диделәр. Бүген культура йорты яки клубы булмаган авыл, белмим, бармы икән.
Безнең районда мәсәлән андый колхоз гел дә юк. Күбесендә Мәскәүнең зур театр спектакльләрен рәхәтләнеп куеп булырлык. Зур-зур сәхнәләр, 600 кеше сыйдырышлы тамаша заллары, тынлы оркестрлар, үзешчән ансамбльләр бар. Йорт сайын телевизор, 15-20 мең китаплы китапханәләр авыл сайын. Атнага 2-3 тапкыр киносын куеп торалар. Шашка, шахмат, бильярд шикелле нәрсәләр турында әйткән дә юк инде. Көн күреш мәсьәләсенә килгәндә, шулай ук зарланасы түгел. Авыл егетләре, кызлары шәһәрникенә караганда һич кенә дә ким киенми. Хәтта бераз арттырып та җибәрмиләр микән әле. Ашау-эчү мәсьәләсенә килсәк, шулай ук авыл ягы басарак төшә. Кышка 2-3 сарык, 9-10 казүрдәк, бызау яисә тана суймый калган хуҗалык юк хәзер. Хезмәт хакы турында әйттем инде. Ләкин шулай да авыл яшьләре һаман шәһәргә китә тора. Ни җитми аларга авылда, нинди магнит тарта аларны шәһәргә. Әле күптән түгел генә үзебезнең ырганың бер егете белән сөйләшергә туры килде. Колхоздан җибәрүне үтенеп, гариза язып килгән бу. Армия хезмәтеннән кайткач, төзүчеләр бригадасында эшли иде. Күтәреп алып мактарлыгы булмаса да, урта куллар рәтендә шутлана. Хезмәт хакы да әйбәт, аена 190-нан ким төшми. Семьясы да бар, хатыны китапханәдә эшли, көндезге 12-гә тикле өйдә, 12-дән 4-кә тикле китапханәдә, аннары тагын кичке 7-гә кадәр өендә була да, 7-дән 10-га кадәр китапханәгә барып кайта. Күтәреп эшлисе түгел. Хезмәт хакы 120 тәңкә. 90-ын дәүләт түли, 30-ын колхоздан түләп киләбез. Йорт җирләре гүрнәчә. Мал-туар ишек алды тулы. Ни җитте кызларыңа алыштыргысыз япь-яшь кайнанасы бар. Анысы йорт эшләрен гөлт итеп алып бара. Әйтәм бит, рәхәтләнеп яшисе дә, эшлисе инде. Моннан да рәхәтрәк тормышның булуы мөмкин микән? Онытып тора микән? Узган җәй генә алган бишекле Урал мотоцикллары да бар әле үзләренең. Берәр җиргә барасы килә икән, вышт, утырасы да чабасы. Менә шулар колхоздан китергә ниятләгәннәр. Чынлап әйтүедерме, КамАЗга барабыз ди. КамАЗга барырга теләгән кешеләрне без тота алмыйбыз. Тотырга хакыбыз юк. Анда да эшләргә кешеләр кирәк. Гаризасына кул куйдым билгеле. Анда түгел мәсьәлә. Хикмәте шунда. Нигә китә ул шушы җәннәтен ташлап? Кулаш җәеп каршы алсалар да, КамАЗда башта тулай торакта яшәргә туры киләчәген, 3-4 елсыз квартира ала алмаячагын белә бит ул. Эшнең колхоздагыдан җиңел булмаячагын да белә. Ни җитми сиңа авылда? Бу сорауны мин аны авылда калдырырга тырышудан түгел, булай гына, ни әйтер икән дип кенә бирдем. Ул уйлап та тормады. Заманча яшисе килә, Булат абый, ди. Ничегрәк була икән инде ул? Синең заманча яшәү дигәнеңне кәшлим тегеңә. Улмы, ди бу. Кыска гына әйтеп әйткәндә, көнгә 8 сәгать эшләп, атнага 2 тапкыр ял итеп яшәү була ул ди. Озынрак итеп әйткәндә, мәсьәлә менә булайрак тора. Хәзер сүз дә юк, тормыш әйбәт. Җитешмәгән нәрсәбез юк. Минем бүген дисәң бүген Жигули алырлык рәтем бар. Ләкин ни эшлим мин аны алып? Кая бара алам мин аңа утырып та, ни рәхәтен күрә алам мин аның? Җәй буе Ходаның һәр бирмеш көнендә көн озын эштә ичмин. Шулай булгач, ул машинаның миңа ни кызыгы кала ди. Менә шәһәрдә эшләсәм, миңа атнага 2 көн ял булачак. Шул ял көннәрендә мин хатынны утыртып, я берәр елга буена балыкка барып, кояшта кызынып кайта алам. Яисә җиләккә, яки гөмбә җыярга бара алам. Менә бу инде заманча, замандашларча яшәү була. Эштә эшләнә, кешеләрчә ялы да була. Син әле бу араларда гына колхозда андый нәрсәне гамәлгә кертергә җыенмыйсың шикелле ди. Менә эшләр кая китте хәзер? Бар, каршы килеп кара син аңа. Моннан 4-5 ел элек ул бу сүзләрне әйткән булса, мин аны рәхәтенә чыдый алмый сикерә башлаган дияр идем. Бүген юк. Бүген мин аны гаепли алмыйм. Киресенчә, бүген мин аны хаклы дип саныйм. Әйтик, машина мәсьәләсе. Кыш көне йөреп булмый бит әле безнең якларда аның белән. Димәк, машина алырга мөмкинлек тудырганбыз икән, без ул машинада йөрергә дә мөмкинлек тудырырга тиешбез.
Моңа ничек итеп ирешергә соң? Минемчә, бердән-бер юл авылда да шәһәрдәге шикелле сменалап, атнасына 2 көн ял итеп эшләүгә күчү. Дөрес. Колхоз малларын сез дә ял итегез дип ашаудан туктатып торып булмый. Көн сайын вакытында ашатып, ишертеп барырга кирәк аларны. Урак өстендә шулай ук ял көне дип торып булмаячак. Ләкин анысы вакытлыш бит аның. Күп куйганда да 1 айдан артыкка сузмыйбыз без аны хәзерге техника белән. Башка вакытта авылда да шәһәрдәгечә халыкка атнага 2 көн ял бирүне мин үзем булмастай нәрсә дип уйламыйм. Сүз дә юк, җиңел генә хәл ителә торган мәсьәлә түгел бу. Бигрәк тә механизаторлар белән эш кыен булачак. Хәзер безнең илдә бер тракторга уртача 1,1 тракторчы туры килә. Сменалап һәм атнасына 2 көн ял итеп эшли башлар өчен бер тракторга кимендә 2,2 тракторчы кирәк булачак. Димәк, механизаторлар санын бермә-бер арттыру таләп ителә. Шунсыз бу хакта сүз алып бару нәтиҗә бирмәячәк. Шулай да мин үзем, мәсәлән, киләсе ел башыннан механизаторларны шәһәрдәгечә эшләүгә күчереп карарга ниятләп торам әле. Чөнки безнең уңышта бу яктан эш җиңелрәк тора. Бүгенге көндә бер тракторга 1,8 кеше туры килә бездә. Механизаторлар училищесында да 16 кеше без укып ята. Язгы чәчүгә алар да укуларын тәмамлап чыгачаклар. Алар да килеп кушылгач, бер тракторга 2 кешедән артып китәчәк. Шулар янына комбайнчыларны да ярдәмгә җибәреп була бит әле. Дөрес, бездә бүтән колхозларга караганда механизаторлар мәсьәләсе җайлырак. Механизаторлар училищесы безнең үз авылыбызда. Училище хакында сүз чыккан икән, аның тарихына да кыскача гына кагылып үтми булмас инде. Чөнки ул тарих минем үземә килеп бәйләнгән. Бер вакыт райкомда председательләр киңәшмәсендә Гали Даутович әйтә: районда механизаторлар училищесын оештырырга рөхсәт бар иптәшләр. Кайсыгыз шуны үз территориясендә оештыруны теләйди? Беркем бер сүз дәшми моңа. Теләмәүдән түгел, үз колхозында тракторчылар, комбайнчылар укыта торган училище булуга кем каршы килсен инде? Тик ул училищены ялан кырда ачып булмый ләбаса. Бина кирәк иде аңа, җир кирәк. Курсантларга хезмәт күрсәтә торган кешеләр кирәк. Менә шулары өркетә председательләрне. Хуш, көтеп тора безнең Гали Даутович. Я, кайсыгыз тәвәккәлли? Кем тәвәккәлли? Ул кеше утачак кына. Киләчәктә авыл җирендә механизаторлар иң кадерле, иң кирәкле һөнәрияләр булачак, дип тә әйтеп карады. Юк, дәшми председательләр. Минем исемне атамаса ярар иде дип, шүрләп, башларын аска иеп, бер-берсенең җилкәсе артына шыгаешып, тында алмыйча утыралар. Шунда мин тордым да әйттем: "Мин риза, Гали Даутович. Ни өчен алай эшләдем? Чөнки уйлап алдым. Училище оештырырга рөхсәт бар икән, димәк, дәүләт аңа тиешле средствосын да бирәчәк. Аннары килеп, безнең ыргада бина да табырга була. 2 катлы зур гына мәчетебез бар. Барбыр буш, тәрәзәләре кадакланган килеш тора. 20нче елда манарасын кискәч, авыл халкыннан беркем иченә аяк атлап кирмәгән. Кирергә җыенмыйлар да. Чөнки изге дип саныйлар мәчетне. Яңа бина салгалаганчы, училище шәкертләрен шунда укыта торырга булыр. Гали Даутович миңа шундый җылы, шундый йомшак итеп карап куйды да әйтә: "Молодец, Валиев, тәвәккәллегең өчен. Риза булып бик шәп иттең, молодец ди. Менә мин әйткән иде диярсең, киләчәктә сөенеп бетә алмассың әле шушы тәвәккәллегең өчен", ди ул. Бик акыллы, иртәгәге көнне күреп эшли торган кеше иде ул безнең Гали Даутович. Бу юлы да сүзләре дөреслеккә чыкты. Рәхмәт аңа. Әнә шулай итеп оештырылган иде безнең ул училище. Дөрес, мин башта уйлаганча, бөтенесе дә ипле генә, шома гына бармады баруын. Мәсәлән, авыл картлары мәчетне училище итеп файдаланып торырга категорически каршы чыктылар. Аның каравы, аларның шулай үҗәтләнүе икенче яктан файдага булды. Тегеләр мәчетне биреп торырга каршы килгәч, мәсьәләне мин үзем дә бик теккә китереп куйдым. Алайса мин әйтәм, 1 ай эчендә училищега яңа бина салып бирәсез. Ил төкерсә, күл була дигәннәре дөрес икән. Ырга белән пәрәүнең балта пычкы тута белә торган ир-атлары ябырылып, 27 көндә училищега яңа бина төзеп бирделәр.
Шул эш өчен мин колхоз исеменнән училище белән договор төзеп куйган идем. Училищедан акчаны колхоз кассасына күчерттердем. Балта осталарыбызга хезмәт көне генә түләдем дә, төзелеш барган көннәрдә колхоз исәбеннән бушлай ашау оештырдым аларга. Төзелеш өчен кергән теге акча бик тә ярап куйды. Колхозга бер комбайн белән бер чылбырлы трактор сатып алдык. Артып та калды әле бераз. Менә шулай булган иде ул училищеның оештырылу тарихы. Ярый, инде бүгенге көнгә кайтып, бүленеп калган сүзне дәвам итик. Читкә барып, семьядан аерылып йөрисе булмагач, безнең авыл яшьләрен училищеда укыту әллә ни кыен түгел. Шунлыктан бездә механизаторларга кытлык булганы юк. Әмма һәр колхозда училище була алмый бит инде. Шуңа күрә район колхозларының күпчелеге бер тракторга бер механизатордан арттыра алганнары юк. Бер безнең районда гына түгел, инде әйткәнемчә бөтен ил күләмендә механизаторлар мәсьәләсе әнә шул тирәдәрәк тора икән. Бит укытуын кеше күп укытыла ул һөнәргә. Әле шушы араларда гына Юрий Черниченко дигән бер журналист язучының Яровой клин дигән китабын укып чыктым. Анда менә мондый мисал китерелгән. 66 елдан алып 70 елга кадәр, ягъни 8-5 еллыкта безнең илдә механизаторлыкка 3 миллион 610 мең кеше укып чыккан. 71 елны язгы чәчүдә исә 3 миллион 503 мең генә, ягъни укып чыкканнардан 107 меңгә ким кеше катнашкан. Бит шул 3 миллион 503 мең исәбенә алданрак укып чыкканнары да, инде 10-15 ел эшләгәннәре дә кертелгән. Әнә ничек гаҗәп хәл килеп чыга. Укытабыз кешеләрне, колхоз кырында эшләүче механизаторлар артмый гына түгел, киресенчә кими бара икән. Ник кимәгәне аңлашыла әлбәттә. Укып чыгып, берәр җәй авылда эшләп йөриләр дә, шәһәргә бүтән эшкә китеп баралар. Уйландыра торган факт. Хәл итүне сорый торган факт бу. Борчый торган факт. Ник дигәндә, алга таба авыл җирендә эшләү өчен механизаторлар тагын да күбрәк кирәк булачак. Галимнәрнең исәпләвенчә, безнең илдә кыр эшләрен тиешле вакытында һәм тиешенчә югары сыйфатлы итеп эшләп бару өчен бүгенге көндә 3 миллион 200 мең трактор, 880 мең ашлык комбайны, 2 миллион йөк машинасы кирәк. Әлегә алар кирәк булганнан шактый ким. Ләкин алар артачак. Кирәк кадәргә барыбер җиткереләчәк. Димәк, механизаторларны да арттырырга һәм бермә-бер диярлек арттырырга кирәк булачак. Колхоз председательләре һәм гомумән авыл хуҗалыгы белән җитәкчелек итүче кешеләр алдында торган җитди мәсьәлә бу. Аның әле тора-бара тагын да катлаулана төшүе дә бик ихтимал. Нигә дисәгез, менә булай. Әлегә безнең республикадагы бар халыкның 39,7% авылда яши. Киләчәктә аның кимүе 20% чамасы гына калуы көтелә. Димәк, 40 кеше арасыннан механизаторга укырга 5 кеше табуга караганда 20 кеше арасыннан 5 кеше табу әлбәттә җиңелрәк булмаячак. 18-нче дәфтәр. Әнә кайларга алып кирип китте мине колхозчыга акчалата түләүдән башланган сүз. Ул елны біз теге 200 гектар җирнең һәр гектарына 28 тонна тирес керттек. Аңарчы кукурузның гектарыннан 60-70 центнер яшел масса алсак, алдынгылар шутында күкрәк киереп йөри торган идек. Ул елны әлеге тиресләнгән җиргә чәчкән кукурузның гектарыннан 217 центнер уңыр җыеп алдык. Саламны колхозчыларга хезмәт көненә бүлеп бирдек. Кайбер хуҗалыкларга 2 тонна салам тиде. Механизаторларның, ферма эшчеләренең вакытын салам ташуга әрәм итмәс өчен аларга саламны үйләренә тракторлар белән кайтарттык. Шул көннәрдә булган бер мәзәк хәл һаман онытылмый әле. Бер көнне иртән иртүк идарәгә барып кирсәм, анда мине сарык караучы Маһисрур апа көтеп утыра. Булай да юаш, уялчан кеше иде. Бу юлы гел дә аптырап калган. Хәтта каушавы йөзенә үк чыккан. Нихәл, Маһисрур апа, мин әйтәм, ни йомыш белән йөрү булай иртүк? Йомышым шул наным ди бу. Кичә мин иштә чакта кайсыларадыр юри кызык иттерептер инде. Минем абзар артына
бер шүмәлә салам китереп аударган. Берүк наным бу эш өчен мине виноват итә күрмәгез, жарыймы? Шушы урынымда җир йотсын дип әйтәм. Мин күргәндә эшләнгән эштә, мин кушып эшләнгән эштә түгел. Соңыннан ачыкланды. Моңа тиешле 13 центнер саламны үзе өйдә юк чагында трактор белән китереп киткән булганнар да бу шуңа аптырап калган икән. Бик шәп иткәннәр, Сырур апа, бар кайт та әйбәтләп лапасыңа ташып куйсын ул саламны дигәч, елый-елый рәхмәтләр укып кайтып китте. Теге 200 гектар җирнең 150 гектарына будай чәчкән идек ул елны. Будайның һәр гектарыннан 22,1 центнер уңыр җыеп алдык. Бу безнең җирдә гомердә күрелгән нәрсә түгел. Иң әйбәт килгән елларда да безнең кырларның будайны 13-14 центнердан арттырганы юк иде. Фәгыйть тырышлыгы нәтиҗәсендә килгән бу уңыш безнең халыкка бер юлы өч яктан гыйбрәтле булды. Беренчедән, җирдән күбрәк алыйм дисәң, башта аның үзенә күбрәк бирергә кирәк икәненә колхозчылар үз күзләре белән күреп ышанды. Икенчедән, безнең якларда яман аты чыккан кукуруздан да рәтен белеп эш иткәндә хайран әйбәт уңыш алып булуы расланды. Өченчедән, агрономның үзенә колхозчылар күңелендә ышаныч туды. Бу соңгысы минемчә аеруча мөһим. Әгәр җитәкче кешегә аның кул астында эшләүчеләр ныклап ышанмаса, бетте инде. Ул чакта син нинди генә акыллы сүзләр сөйләмә, нинди генә әйбәт планнар корып, нинди генә зур эшләргә тотынма, берни дә майтара алмыйсың. Чөнки җитәкчелегенә ышанмаган халык бер кайчан да юньләп эшләмәячәк. Дөрес, каршы килми ул килүен, кушкан җиргә бара. Тик кинәндерерлек итеп янып эшләми. Әгәр инде сиңа ышанса, 2 көн эшлисе эшен бер көндә эшләп чыга. Чөнки белә, аның хезмәте бушка китмәячәк. Аның хезмәте үзенә дә, кешеләргә дә файда китерәчәк. Әдәм баласы акча өчен генә тырышмый бит. Ул барыннан да элек үз эшенең нәтиҗәсен күрергә, аны бүтәннәргә дә күрсәтергә, шулай итеп, күңеленә рухи канәгатьлек алырга тырышып эшли. Башкарган эше никадәр мөһимрәк, никадәр җаваплырак, никадәр читенрәк булса, аның ул эштән алган рухи канәгатьлеге дә шул кадәр зуррак. Ләкин, кабатлап әйтәм, җитәкчене кешеләр хөрмәт итсен өчен иң элек алар аңа ышанырга тиеш. Әнә шул җәһәттән караганда, безнең Фәгыйть колхоз эшендә, колхозчылар эшендә, минем өчен дә бәһаләп бетерә алмаслык зур табыш булып чыкты. Ул чакта торф компосты белән җир ашлау дигән нәрсә безнең якларда ныклап торып гамәлгә кермәгән иде әле. Югары уңыш алуның бөтен хикмәте күп басулы чәчү әйләнешендә дә, язын кар суларын күбрәк тотып калуда дип беләбез. Чөнки шулай өйрәтәләр иде. Ә менә Фәгыйть дигән яшь агроном килде дә, гел үзенчә, гел яңача эш итә башлады. Әлеге тирес операциясеннән соң торф операциясе планын төзеп кергән бу минем янга. 500 гектар җирнең һәр гектарына 50 тонна исәбеннән торф кертмәкче. Ырга булынындагы торфлыкны тикшереп, анда күпме торф бар икәнлеген дә ачыклаган. Казанның фәнни институты лабораториясенә алып барып, ул торфның составын да тикшертеп кайткан. Составы отлично безнең торфның була табый ди бу миңа. Үзе шул тикле куанган, бөтен йөзе балкып тора. Күпме кертсәң дә җирне боза торган түгел. Ә запасы бөтен колхоз кырына 5 сантиметр калынлыгында итеп тоташ җыеп чыгарга җитәрлек ди. Карап торышка юлкыш кына кеше инде үзе, ләкин үз фикерен шундый дәлилле итеп яклый белә, үз фикеренә сине шундый итеп ышандыра, син аңа берничек тә каршы килә алмыйсың. Ул көнне дә бер сүзсез ризалаштым мин Фәгыйтьнең бу тәкъдименә. Ә торф операциясенең нәтиҗәсе менә булай булды. Торфланган җирләребез һәр гектары бүтән җирләргә караганда будайны 8,6, борчакны 10,3, солыны 7,2 центнерга артыграк бирде. Бу дөньяда күпме яшәп, җиргә безнең Фәгыйть шикелле мөкиббән киткән бүтән кешене күргәнем юк иде әле минем. Хәзер дә нәкъ безгә килгән чагындагыча дәртләнеп эшләп йөри. 72 елдан бирле авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты.
Диссертациясын шул үзебезнең колхозда алып барган тәҗрибәләре нигезендә яклады. Шәп итеп яклады. Монографиясын шундук аерым китап итеп бастырып чыгардылар. Яклау белән Казан авыл хуҗалыгы институтында эшкә калырга да өндәгәннәр иде үзен. Җирне күрмичә, җир турында акыл өйрәтүчеләр анда миннән башка да җитәрлек. Җир белгече җирдән аерылырга тиеш түгел дип якында килмәде. Аннары авыл хуҗалыгы министрлыгына эшкә чакырып карадылар. Җитәкчелек эшенә Ходай биргән сәләт кирәк, ә миндә ул нәрсә юк дип, анысына да риза булмады. Бик дөрес итте дип уйлыйм. Ни калган аңа шәһәрдә? Шәһәр уңайлыклары дияр идең. Монда аның ул яктан шәһәргә караганда да яхшырак, шыңгырдап торган нарат бүрәнәдән салынган 80 квадрат метрлы өе бар, газы, суы үзендә. Шәһәрдә эшләсә, күп дигәндә 270 сум оклад алыр иде. Ә монда без аңа 350 сум түләп киләбез. Миңа караганда 70 сум артыграк ала. Шулай түләргә үзебез карар кылдык. Чөнки бер юлы ике өлкәдә, һәр икесендә дә зур эш алып бара. Колхозның баш агрономы һәм фәнни практик эш. Аның хезмәте, колхозга китергән файдасы әйтеп бетергесез. Инде менә 15 ел буена безнең кырлар икмәкне күршеләренекенә караганда 5-6 центнер артыграк биреп килүен әйтеп киткән идем. Әйткәндә генә ансат ул. 5-6 центнер дип. Аныклап уйлап карасаң, әйтик, колхоз 2000 гектар бер төрле ашлык чәчкән икән. Күршеләрдән 5 центнер гына артык алганда да ул 10,000 центнер уңыш дигән сүз. Фәридне бездә җир профессоры дип йөртәләр. Бик дөрес әйтәләр. Кыдрәтемнән килә торган булса, мин аңа профессор гына түгел, академик дигән исем бирер идем. Аның тырышлыгы нәтиҗәсендә безнең җирләрнең уңыш бирә торган катламы ел сайын 2-3 миллиметрга арта килә. Моннан 10-15 ел элек авылдан киткән кеше хәзер кайтып күрсә, безнең җирләрне таный да алмас иде. Бик нык үзгәрде безнең җирләр. Каралды, йомшарды, матурланды. Менә ни өчен икмәкне күршеләрдән 5-6 центнер артык алабыз без. Ә безнең фәгыйдь җирнең серләрен өйрәнүен, игеннәрнең сортларын яхшырту юлларын эзләүне һаман дәвам итә. Үзенә бирелгән 10 гектарлы тәҗрибә участогында ул хәзер безнең шартларда җирдән тагын да күбрәк уңыш алу усулын камилләштерү өстендә эшли. Аның бер үзе хакында гына да зур бер китап язып булыр иде. Ул шуңа тулысынча лаек. Ләкин бу очракта минем максат ул түгел. Минем максат гадиерәк. Бу язмаларымда мин тик үземнең баштан кичкән кайбер хәлләрне аңлатып бирергә генә теләгән идем. Ләкин председательнең эше шундый. Син ул турыда сүз башладыңмы, бер үзең белән генә шикләнеп булмый икән. Менә хәзер дә үземнең ул чактагы хәлләрне аңлату өчен сүзне янә шул шәйхигә китереп тоташтырмыйча мөмкин түгел. Тагын очрашырга туры килде миңа аның белән. Бөтенләй көтмәгәндә. Бу юлы да башлап ул миңа сукты. Шундый итеп сукты, мин тынсыз үнсез калдым. Дөрес, бөтенләй үк җиңелү түгел иде бу. Боксчылар теле белән әйткәндә, нокаут түгел, нокдаун гына иде. Ләкин моның шулай икәнлеген мин үзем генә беләм. Ә судьялар нокаут алды дип исәпләп, мине рингтан төшереп җибәргәннәр иде инде. Шулай да нык нокдаун булды ул каһәр. 7 айга якын интектем мин шуның зәхмәтеннән котыла алмыйча. Һич онытасым юк, сентябрьнең 9-ы иде. Рәшәт тирбәлеп торган кояшлы, җылы көн. Әбиләр чуагының иң кызган чагы. Безнең уңышның кырлары комбайннар, тракторлар гөрелтүсеннән тынып калган. Җиңүле сугыштан соң була торган мәхәббәт, тантаналы тынлыкны хәтерләтә иде ул. Салам умитләре, сафтан чыгарылган танклар, самоходкалар. Салам җыйгыч ташлап калдырган салам шүмәләләре, сугыш кырында ятып калган солдатлар. Ә сугыш кырында бер генә тере җан иясе дә күренми. Әйтерсең, безнең гаскәрләр һөҗүмне дәвам итеп алга киткәннәр. Моторларның тавышы ишетелмәсә дә, еракта, күрше колхоз кырларында, әле анда, әле монда артларыннан сыргылт тузан болытлары калдырып баручы самоходкалар, комбайннар, автомашиналар, тракторлар шактый ачык шәйләнә.
Һөҗүм чыннан да дәвам итә. Ләкин бу һөҗүм кан кыйгыч һөҗүм түгел. Җир йөзендәге бар нәрсәдән дә кадерлерәк булган икмәк өчен бара торган һөҗүм бу. Кешелеккә үлем түгел, тереклек алып килә торган һөҗүм. Ә безнең колхозның солдатлары, механизаторлар бүген ялда. Алар үз алларына куелган бурычны тулысы белән үтәделәр. Кичә колхоз урып җыюны тәмамлады. Шул зур җиңү хөрмәтенә бүген аларга урманда үз колхозыбыз көче белән ясалган түгәрәк күл буенда бәйрәм табыны әзерләнә. Икмәк үстерүдә катнашкан кешеләр барысы да шунда җыйналачак. 200дән артык кеше. Шуларның 93% ир-ат. Нәкъ фронттагы кебек. Ә бит бар иде заманалар, киресенчә, хатын-кызлар 93% була торган иде кыр эшләрендә. Игеннәрне чәчү дә, урып җыю да алар җилкәсенә төшә иде. Хәзер без 20ләп комбайн, 30лап трактор, 20гә якын автомашина белән эшкәртә торган җирләрне алар кул белән чәчеп, урак белән җыялар иде. Әмма мин аларның эштән зарланганнарын хәтерләмим. Дөресен генә әйткәндә, сугыш елларында фронттамы, әллә менә шушы кырларда икмәк үстергән хатын-кызларыбызга кыенрак булгандырмы, анысын мин өзеп кенә атарга да кыенсынам. Әмма шунысын кистереп әйтә алам. Бүтән 1000 төрле хатын-кыз мәшәкатьләреннән тыш, фронтны икмәк һәм корал белән ул елларда нигездә шул ук хатын-кызларыбыз тәэмин итте. Әтиләре сугыштан кайтмаган балаларны шулай ук аллар тәрбияләп үстерде. Сугыш алды елларында туган һәм әниләренең сыңар канаты астында үскән ул балалар бүген тормышны төпкә җигелеп алып баручылар. Барыбыз да күреп торабыз. Әйбәт алып баралар. Зарланырлык урын юк. Ә менә әти-әни тигезлеге белән үсә торган бүгенге яшь буын. Алар эстафетасын шушы безнең замандагыча югары темпта дәвам итә алырмы? Монысы минем өчен бик үк ачык түгел. Һәр хәлдә уйландыра мине бу мәсьәлә. Шуңа уйландыра, чөнки без балаларыбызны артык нык иркәлибез. Ә аларны эшкә чыныктырып тәрбияләү ягына тиешенчә әһәмият биреп җиткермибез шикелле. Бәлки, үзең олыгайгач, яшьләр тормышын тиешенчә аңлап бетереп булмый торгандыр. Чөнки алар без яшь чакларда җырлаган җырларны җырламый, без уйнаган уеннарны уйнамый, уйлары, дөньяга карашлары бөтенләй башка. Шуңа күрә алар безнең өчен сәеррәк, безгә караганда алар ничектер ваемсызрак, җавапсызрак, минлекне яратучанрак, дурфарак шикелле тоела торгандыр. Кем белә, бәлки заман үзе алардан шуны таләп итә торгандыр. Ләкин ничек кенә булмасын, мин үз фикеремдә калам. Яшь буынны тәрбияләү мәсьәләсендә без барбер тиешенчә үк эш итә алмыйбыз. Кайдадыр нәрсәнедер күреп белеп җиткермибез шикелле. Әле күптән түгел генә безнең авылның бер агае 6нчыда укый торган малаен ияртеп, йөгән тотып, кәнүшнигә бара. Кая барыш мин әйтәм? Ат алып кайтырга ди бу. Әнигә малаен гына алып кайтмыйсың аны? Беләсезме, ул ничек җавап бирде? Яшь бит әле, атка йөгән кидерә алмас, ди бу. Ә малае инде әйткәнемчә 6нчыда укый һәм буйга атасын куып җитеп килә. Аның әле иң кызыгы шунда. Менә шушы Гали Әхмәт үзе инде 4нчыда укыган чагында җәйге каникул көннәрендә кырда бер ялгызы колхоз атларын көтеп йөргән кеше бит. Шул чакларыңны искә алыр идең ичмаса, Гали Әхмәт, дим тегеңә, ялтмакчы булып. Ә ул әйтә миңа. Ул чакта ди, заманасы шундый иде бит. Аннары ул чакта без яшь булсак та йылгыр идек. Хәзерге балалар бәдәнгә шәп булса да, буйга сыйграк шул ди. Бу сүзең хак, Гали Әхмәт. Ләкин нык булсын өчен ул буынны чыныктырга кирәк ләбаса. Егет булып килә торган малаең кәнүшнидән ат алып кайтырга ярамагач, аның буыны кайчан ныгыр икәнсең? Әй, ди бу миңа. Бер минеке генә түгел, бөтенебезнеке шундый бит хәзер. Заманасы шул ичиндә аның, ди бу. Менә ничек? Үзебезнең җитмәгән нәрсәләребезне күреп тә торабыз. Әмма бүтәннеке шулай. Заманасы шулай дип, үзебез шул кимчелекләребезгә юл куя киләбез. Сугышка кадәр туган һәм
сыңар канат әниләре тәрбияләп үстергән бүгенге тормышыбызда юл ярып баручы буын, уку белән бергә эшен дә эшләп үскән буын ул. Шуңа нык аның мускуллары. Димәк, әниләре аларны илгә җиргә тугрылыклы итеп, эш сөяр итеп үстергәннәр. Билләһи дип әйтәм, әгәр миннән генә тора торган булса, мин ул аналарның барсына да Ватан сугышы герое дигән исем бирер идем. Бүген алар 200 кеше арасында нибары 14. Алары да нигездә механизаторларга аш пешереп, төрле ярдәмче эшләрдә эшләп йөргән кешеләр. Минемчә, бу шулай булырга тиеш тә. Иген үстерүне мин үзем ирләр эше дип саныйм. Хатын-кызларыбызга булай да эш җитәрлек безнең. 19-нчы дәфтәр. Әлеге уңыш бәйрәме буласы көнне бәйрәмдә катнашырга тиешле кешеләрнең исемлеген карап утырганда, минем башка әнә шул уйлар килде. Шул бәйрәмне үткәрү өчен сайланган комиссияның председателе мин ул исемлеккә нигә шулай озаклап карап утыруның сәбәбен белми. Ул бәйрәмгә килергә тиешле кешеләр барсы да җыйналган, әзерлек чаралары күрелгән, тик безне генә көтеп торалар дип мине ашыктыра иде. Без аның белән идарәдән чыгып, машинага кирип утыруга идарә янына Волга килеп туктады. Шундук танып алдым. Районның авыл хуҗалыгы идарәсе машинасы иде бу. Машинада Шәйхи Шәрифуллин утыра иде. Мине таңда үз урынына калдырып киткәннән бирле бу якларда күренгәне юк иде. Әмма авыл халкы аркылы кайларда йөрүе, ниләр эшләве ишетелгәләп тора. Теге елны бездән киткәч, чыннан да авыл хуҗалыгы институтына укырга кергән. Әйбәт кенә укып, агрономия факультетын тәмамлагач, зур гына бер совхозга директор итеп билгеләгәннәр. Анда 3 ел эшләгәч, тагын укырга киткән. Бу юлы 2 еллык партия мәктәбенә. Аны да гел яхшы билгеләренә генә тәмамлап чыккан. Шуннан соң ул райкомда бүлек мөдире булып эшләгән. Менә хәзер аны безнең районга авыл хуҗалыгы идарәсе башлыгы итеп билгеләгәннәр иде. Башлык инде. Теләсәң дә, теләмәсәң дә, син аның янына барырга тиеш. Ул бирешеп, ләкин кулларны кысышмыйча гына күрештек. Тикмәгә генә шактый еллар укып йөрмәгән икән, кыяфәте тагын да солидныйланып киткән. Өстендә үзенә сылап кына тегелгән аксыл соры яңа костюм, әле яңа гына яуган кар шикелле аппак күлмәк, Салават күперенең бөтен төсләре дә булган нәфис галстук, башында җәйге җиләс эшләпә, аякта костюмына пар килеп торган җиңел җәйге туфли. Бер сүз белән генә әйткәндә, киеменә карап аны авыл хуҗалыгы белән алыш-бирише бар кеше дип түгел, сәхнәгә чыгарга әзерләнгән артист дип уйларга мөмкин иде. Авылга сугылып китергә булдым әле, ди ул, минем сораулы карашыма җавап итеп. Күптәннән кайткан юк иде бит инде. Давай күрсәт хуҗалыгыңны. Миннән соң ниләр тыжырдың икән, карыйк? Бүген безнең механизаторларның бәйрәме иде. Халык инде җыелып беткән, бәйрәмне башларга мине көтеп торалар икән. Әйдә башта шунда барып, тантананы ачып җибәрик тә, хуҗалыкны аннары иркенләп карарбыз. Шәйхи миңа ниндидер бер юләргә карагандай карап куйды. Бәйрәм? Нинди бәйрәм ул көпә көндез? Урып җыюны тәмамлау хөрмәтенә бәйрәм оештырырга ниятләгән идек бүген. Шәйхинең гаҗәпләнүе тагын да артты. Ну-ка, что за бәйрәм ул синең? Әйдәле карыйк. Бәйрәм шунда үткәрелә дип уйлады булса кирәк. Ул урамның теге ягында гына булган культура йортына таба бара башлады. Әле узган ел гына төзеп бетергән идек без ул культура йортын. 2 катлы итеп. Үзебез махсус проект эшләтеп төзеткән идек. Авылга ям биреп, әллә кайдан күренеп, күңелне үзенә җәлеп итеп тора ул. Колхозга килгән кешеләрнең берсе дә аңа игътибар итмичә, аның хакында сорашмыйча калмый. Һәр кайсы ышатып китә. Шәйхинең дә культура йортын беренче күрүе. Безнең культура йорты Шәйхигә дә тәэсир итмичә калмагандыр. Ни генә әйтсәң дә, шушы авылда туып үскән, шушында председатель булып эшләгән кеше бит. Ләкин ул бу хакта актан да, карадан да дәшмәде. Үзе төзетеп калдырган таныш бинага баргандай, туп-туры шунда таба китте. Без түгәрәк күлгә килеп җиткәндә, халык Сабан туе мәйданындагы шикелле зур түгәрәк ясап, табынга урнашкан. Аш пешерүчеләр ак халатларын киеп, аш өләшә башларга команда көтеп тора.
Зур-зур казаннардан күңелне рәхәт кытыклап, хуш исле, куе пар күтәрелә. Авылның атаклы шоферы озын тәхәү шеф-поварга әверелгән. Башына ап-пак кәпәш кигән, өстендә ак халат, кулына үзенең ярты метрлы фирменный сугым пычагын тоткан да, янында торган пешекчеләрне нидер сөйләп көлдерә-көлдерә, шушы бәйрәмгә дип махсус симертеп суелган йылкы итен турау белән мәшгуль иде. Мине гадәттәгечә үз итеп шаулашып каршы алмакчылар иде дә, минем газикка ияреп, чит Волгада килеп туктагач, тынып, тыйлыгып калдылар. Тик ул машинаның хуҗасы шулай ук үзләренә таныш кеше икәнен белгәч, хисләренә ирек биреп, «Ай-яй, председатель, озак көттөрәсең. Ну, зарыктырдың да соң, парин. Булай булырыңны белгән булсак, өйдә әзрәк авыз чылатып килгән булырыйк», диешеп, ду ызгы килә башладылар. «Хо, безнең Шәйхулла да әйләнеп кайткан икән. Кара син аны, танырлык та түгел, чистый министр булган. Әйдә, бәхетле авыз икәнсең, нәкъ дуена туры килдең», дип, кунакны да үз итеп табынга кыстырга керештеләр. Әмма шәйхи аларга гел дә игътибар итмичә, тик миңа мөрәҗәгать итеп, «Карале, бу синең нинди комедия монда», диде. Үз чиратында мин дә аның соравын ишетмәмешкә салыштым. Аңа җавап бирә башласаң, халык алдында тарткалашып китүебез мөмкин иде. «Хәзер, Шәйхулла Шәрифуллович, хәзер барысы да аңлашылыр», дип сөйләнгәләп табын янына килдем. Партком секретаре мәҗлесне ачып, мәҗлестәгеләрне партком һәм колхоз идарәсе исеменнән урып җыюны уңышлы тәмамлау белән тәбрик итте. Аннары, бәлки сез дә берничә сүз әйтерсез дип, шәйхигә дә сүз бирмәкче иде, ләкин теге кулым гына селекте дә миңа «давай киттек» диде. Әмма миңа әле китергә ярамый. Партком секретаре 15 минутлык әйбәт кенә нутык әзерләгән. Аны тыңламый китеп бару әдәпсезлекнең дә әдәпсезлеге булыр иде. Мин шул хакта әйткәч, шәйхи ризасызлык белдереп, борынын җыерды да, «Минем сезнең нутыкларны тыңлап торырга вакыт юк», дип, машинасына утырды да китеп барды. Бәлки, миңа да аның белән китергә, аны колхоз хәлләре белән яхшылап таныштырырга кирәк булгандыр. Ихтимал, аның вакыты чыннан да бик тыгыз, ихтимал, аның бүтән берәр җирдә бик мөһим, бик ашыгыч эше булгандыр. Шуңа бик ашыгып китеп баргандыр. Ләкин мин бармадым. Чөнки бердән ул шушы авылда үзе эшләп киткән таныш кеше. Икенчедән, бик ашыгыч, бик мөһим эше бар икән, шушында да әйтә алган булыр иде. Ашыгыч эше юктыр, үтеп барышлый гына сугылып китүе генә булгандыр дип уйладым. Шуңа аның бәйрәмне ташлап китүенә әллә ни зур игътибар бирмәдем. Аннары килеп, алай артык шөбһәләнерлек эштә юк. Колхоз районда беренчеләрдән булып урып җыюны төгәлләгән. Уңышыбыз безнең яклар өчен моңарчы бер кайчан да күрелмәгән әйбәт уңыш. Бодайның гектарыннан уртача 24,2, арыштан 19,7, борчактан 21,9 центнер җыеп алынган. Икмәк планыбыз арттырып үтелгән. Дәүләткә сөт, ит сату буенча да шулай ук алдынгыллар рәтендә барабыз. Шулай булгач, нигә миңа шәйхи китте дип хафаланырга да, нигә дип әле мин шундый зур уңыш үстергән, ул уңышны тулысынча җыйнап алган механизаторларыбызның бәйрәмен ташлап, шәйхи артыннан китергә тиешти. Аннары килеп, шушы бәйрәм тантанасында алдынгыларның да алдынгылары булган механизаторларга бүләк тапшырылырга тиеш. Ул эш миңа йөкләтелгән иде. 2 кешегә телевизор, берсенә келәм, берсенә баян тапшырырга тиеш идем мин. Ул көнне мин бәйрәмнең тантана өлешеннән соң башланган күңел ачу өлешендә дә калып, беренче тослар әйттереп, халык әйбәт кенә гөрләшә башлаганчы түгәрәк күл буенда булдым. Икенче көнне иртән идарәгә килгәндә, өстәлемдә мине авыл хуҗалыгы идарәсенә чакырган телефонограмма ята иде. Аның бүген килер арасы юк, чөнки сәгать әле иртәнге 5 кенә. Димәк, телефонограмма кичә кичтән тапшырылган һәм ул шәйхи имзасы белән җибәрелгән иде. Күрәсең, берәр киңәшмә үткәрергә булгандыр дип уйлаган идем мин. Әмма анда бернинди җыелыш юк. Мине шәйхи кичәге илтифатсызлыгым өчен аңлатма бирергә чакырган иде. Бик каты тотынды ул миңа. Мин сиңа, Вәлиев, шуны әйтеп куярга тиешмен. Әгәр син элекке хәлләр өчен үч итеп, минем белән исәпләшми башласаң, без синең белән эшли алмабыз, диде. Мин кабинетына килеп керү белән. Ачыграк итеп сөйләшеп булмыймы? Син аны үзең аңламыйсыңмы?
Аңлыйм әлбәттә, бик яхшы аңлыйм мин аның тел төбе кая таба барганын. Ләкин кирлеккә китсә, миндә дә җитәрлек бит ул кирлек дигән нәрсә. Аннары килеп, мин инде председатель булып байтактан эшлим, ә шәйхинең башлык булып кайтканына айда тулмаган. Шулай булгач, нигә дип мин аңа баштан ук ләббәйкә дип кенә торырга тиеш әле? Беренче аңлашу бик күп нәрсәне хәл итә. Әгәр син шул беренче аңлашуда баш биреп читкә китәсең икән, ул чакта син инде беттең. Я гел теге кешенең мөрите булып, ул ни кушса шуны эшләп, ул ни теләсә шуңа риза булып йөриячәксең. Яки гел майданнан китеп барырга тиеш булачаксың. Ул чакта инде син, гәрчә потенциаль көчең булса да, чын көрәшче түгел. Теләсәң дә булдыра алмыйсың, чөнки синең рухың сынган була. Әнә шуңа күрә аяк терәп сөйләшергә булдым мин шәйхи белән. Юк, дидем мин аңа. Мин бер нәрсә дә аңламыйм. Чөнки минем сезнең тарафтан дәгъва куярлык хилаф эш иткәнем юк. Әмма киләчәктә бер-беребезгә дәгъва белдерерлек хәлләр килеп чыгуы мөмкин. Мөмкин генә түгел, хәтта безнең эштә бу котылгысыз. Чөнки безнең авыл хуҗалыгы эшендә четерекле мәсьәләләр адым сайын чыгып тора. Әйдә алдан ук шуны килешеп куйыйк. Элек ике арабызда булган нәрсәләрнең бөтенесен дә онытыйк та, үзара гаделлек белән эш итә башлыйк. Аяк чалмыйк бер-беребезгә. Без икебез дә җаваплы эштә эшләүче, йөзләгән халык белән җитәкчелек итә торган кешеләр. Дәүләт кешеләребез. Эшебезне дә әнә шул дәүләт күзлегеннән карап алып барырга тырышыйк. Әгәр минем кайдадыр нәрсәнедер тиешенчә эшләмәвемне күрәсең икән, туп-туры үземә әйт. Ә минем сиңа бер кайчанда хөсетлек эшләгәнем булмавын син үзең дә беләсең. Мин буларны чын күңелемнән бер нинди риясыз әйткән идем. Тик шәйхи аларны аңламадымы, әллә аңларга теләмәдеме, кистереп кенә әйтә алмыйм, әмма шунысы факт. Ул миңа отыры-катырак бәйләнергә тотынды. Карале, диде ул кызарынып. Син әйдә конкрет мәсьәлә турында сүз барганда демагогия белән шөгыльләнмә, ярыймы? Нигә дип син кичә мине бөтен авыл халкы алдында игнорировать итеп, минем белән китмичә калдың, ә? Туктале Шәйхулла, улай бик тик алмалы син. Беренчедән, син миңа үзең белән барырга кирәк икәнен ачык кына әйтеп әйтмәдең. Шулай да мин гаепне үз өстемә алырга әзер. Чыннан да миңа сине озатып кую кирәк булгандыр. Аның өчен чын күңелемнән гафу үтенәм. Икенчедән, мин җыелышның официаль өлешен ташлап китә алмадым. Чөнки мин анда ярышта җиңеп чыккан иптәшләргә бүләкләр тапшырырга тиеш идем. Ышан, сине соңга сукмау турында гел башыма да китермәдем. Шәйхи үзенекен сукалавын дәвам итте. Ярый шулай булсын да ди. Ә менә урак өстендә көпә-көндез җыйналып, ишү оештыруыңны ничек итеп аңларга һәм ничек итеп акларга кушасың? Бу бит беләсеңме нәрсә? Нәрсә икәнен ул үзе дә анык кына белми иде булса кирәк, тотлыгып калды. Гасабиланып миңа карап торды. Тик шуннан соң гына үз сорауына үзе җавап бирде. Бу бит корткычлык хәзерге вакытта. Мин монда бер нинди дә корткычлык күрмим, дидем мин. Урып җыюны тәмамлау хөрмәтенә шул эштә катнашкан кешеләрне ярты көн ял иттереп, күңеләштереп алганбыз икән, моның файдадан башка һич нинди зыяны булмаячак. Ай буена рәтләп ял да, туйганчы йокы да күрмәде бит алар. Ә шул бер көн ялдан соң, аларның янә рухланып эшли башлаячагына минем шием юк. Нигә син гел үз колхозың турында да, үз колхозчыларың турында гына уйлыйсың, Вәлиев? Районда бит әле синең колхоздан башка да колхозлар җитәрлек. И ул колхозларда нәкъ синең колхозыңдагы шикелле үк кешеләр эшли. Алар да нәкъ синең кешеләрең шикелле үк тырышалар. Ә синең кичә үз халкың алдында куштанланып, очсызлы авторитетка исәп тотып оештырылган сабан туең аларга ни кадәр тискәре йогынты ясавын беләсеңме? Күрәсезме? Кайларга барып җибәрде шәйхи абзагыз. Шуннан соң ничек итеп кешеләрчә сөйләшмәк кирәк ул адәм белән? Карале Шәйхулла, зинһар дип әйтәм. Юк нәрсәләр белән үзеңнең дә башыңны батма, мине дә тинтретмәшә әле. Әгәр игеннәрне әйбәт кенә үстереп, түкми-чәчми вакытында җыйнап ала алсак, урак беткән көнне уңыш бәйрәме үткәрәбез дип, идарә утырышында яздан ук карар чыгарып, шул карар нигезендә эшләнгәне шул безнең. Ә күршеләргә аның бер нинди зыянлы йогынтысы да булырга тиеш түгел.
Киресенчә, аларга гыйбрәтле үрнәк булыр дип уйлыйм мин аны. Бездән күреп, алар да киләсе елда шундый бәйрәм үткәрү өчен тырышыбрак эшләр. Син һаман әле үз глупостыңны танымыйча акланырга маташасыңмы? Бар, хәзер үк югал күз алдымнан. Без синең белән икенче урында сөйләшербез, диде Шайхи. Һәм миннән алдан кабинетыннан үзе чыгып китте. Бер-ике көннән урак өстендә бәйрәм оештырып, механизаторларны ишерткән өчен миңа райкомда аңлатма бирергә туры килде. Бу хәл миңа тагын бер зур сабак булды. Шуннан соң мин Шайхиның миңа бер кайчанда гадел була алмаячагына, җае чыккан сайын тибеп китергә тырышачагына тулысынча ышандым. Шуңа күрә ничек тә аның белән низакка кермәскә, хәтта тегенең хаксызлыгы шар ярылып күренеп торган чакларда да мөмкин кадәр дәшми калырга тырыштым. Булай эшләү җиңел түгел иде миңа. Әмма бүтәнчә ярамый. Бүтәнчә эшләсәм, мин Шайхигә азык бирәчәкмен дә, ул мине юлыннан алып ташлаттырачак. Күрдеңме инде Шайхиның кем икәнен? Шулай була ул, аңа каршы килсәң дип, күңеленнән тантана итәчәк иде. Шуңа ирешер өчен ул кулыннан килгәннең барысын да эшли. Бәләкәй генә мөмкинлек килеп чыкканда да, җыелышларда уңыш председателе Вәлиев дип берәр төрле кимсетү сүзе кыстырып китә. Колхоз техникасына кагылышлы мәсьәләләр хәл ителгәндә дә гел безне кыерсытырга тырыша. Булган уңышларыбызны күрмәмешкә салыша. Моның шулай икәнен колхозчылар да сизә. Нигә каныга ул сиңа? Синең нинди явызлыгың тигәне бар аңа дип гаҗәпләнәләр. Айсылу бичара аеруча нык хәсрәтләнә. Гел председатель булып эшләргә димәгән. Дөньяда эшләр бетәсе түгел. Әллә ташлыйсыңмы шушы эшеңне дә, котыласыңмы шул кансыздан дип елаплар җибәргән чаклары була иде. Инде әйткәнемчә, ул елны районда иң югары уңыш алган колхозларның берсе булды безнең колхоз. Безнеке ише генә түгел, бездән кимрәк уңыш алган колхоз председательләре орден-медальләр белән бүләкләнде. Төрле премияләр бирелде. Мин үземә андый нәрсәләр булыр дип тә көтмәдем. Ләкин колхозчылар да бар бит әле. Медальгә генә түгел, орденга лаеклы колхозчылар да бар иде безнең. Тик аларның берсенә дә бүләк булмады. Монысы инде Шайхиның минем авторитетка шитләтеп суктыруы, мәкер белән эш йөртә башлавы иде. Монысы минем өчен аеруча хәтәр нәрсә. Чөнки кеше синең үзеңә генә дошман булса, синең үзең белән генә тартышса, ул чакта әллә ни куркыныч түгел. Чөнки син аның кайда нинди явызлык эшләргә тиешлеген сизенәсең. Сакланырга мөмкинлек була. Инде ул сиңа үчлек белән синең якыннарыңа, син җитәкли торган коллектив кешеләренә дә явызлык эшли башласа, хәлләр яман. Чөнки син аның кай яктан китереп суктырырын чамалый алмыйсың. Иң әшәкесе шул, ул сиңа карата син җитәкләгән коллективта да ризасызлык, ачу уята. Теге елны безнең колхозчыларны бүләксез калдыру Шайхиның нәкъ әнә шуңа исәп итеп эшләнгән эше иде. Ләкин бу ишракта мин аның белән тартыша алмыйм. Чөнки аның кулында власть дигән авыр чукмары бар. Шул чукмары белән ул миңа теләсә кайчан китереп урырга мөмкин иде. Шулай да бер көнне кабинетына кереп, нигә шул кадәр ямсыз эшләдең, Шайхулла? Синең мине күрә алмавыңа бүтән бер көннең дә катнашы юк лабаса. Нигә кимсеттең безнең колхоз алдынгыларын дип сорашып карадым каравын. Исе дә китмәде. Нәрсә син миңа бәйләнеп йөрисең? Бүләкләнүчеләрнең исемлеге югары оешмаларда расланганын белергә тиеш инде. Күптән балик булган кеше дип тиргәп тә чыгарды әле үземне.